Zor bir yurtның төбесі астында бик сәйір bir үрмәк көш яшәгән ди. Не өчен сәйірме? Башка үрмәк көшләр үз йәтмә пәрәүзләренә шибен ширки тотып азапланганда, бу үрмәк көш күктәге кояшны электригә кыяллана икән. Иртә таңнан торып, өйнең бер кыегыннан икенче кыегына кадәр пәрәүз үреп куя да, һәр көнне фуктан нурларын балкытып килеп чыга торган кояшны сагалай башлый ди. Әмма күпме генә тырышса да, нур йомгагын һич кенә дә тота алмый икән. Үрмәк көшнең хыялы кояшны үзенең караңгы пошмагына якты лампа итеп элеп кую. Шырма ярыгыннан акрын гына үрмәләп чыкканчы, кояш инде өскә күтәрелеп өлгергән, нурларын җир өстенә җәелдергән була икән. Бер көнне кояш әллә йоклап калганмы? Әллә әкренрәк кыймылдаганмы? Әллә инде җирнең матурлыгына сокланып, мавыгып киткәнме? Башка көннәргә караганда соңрак калкан. Үрмәк көшкә шул гына кирәк тә, ул үрелеп кояшны пәрәвез ятмәсенә эләктереп алган да, үзенең караңгы пошмагына сөйри башлаган. Әмма бер нәрсәне исәп калмаган бит үрмәк көш. Аның күзгә күренми торган нечкә җепселләре кояшның кайнарлыгына түзә алмыйча дөрләп янарга тотынган. Шул утта үрмәк көш үзе дә киеп юкка чыккан. Ә кояш аның бу гамәлләрен тоймый да, сизми дә калган. Кояшның галәмдәге үтә дә җаваплы эше янында бу бүҗәкнең түбән хыяллары артык кичкенә һәм сәйер шул. Кай вакыт кешеләр дә бу уйлар белән йөреп харап булганнарын сизмиләр дә. Бер авылда өч егет үсеп буйга җиткәч, бәхет эзләп сәфәргә җыеналар икән. Берсе аның бай малае, икенчесе сәүдәгәр улы, ә өченчесе гади бакчашы малае ди. Бай малайы юлга икмәк күмәчләр, кабартма кыймаклар капчыгына тутырган. Сәүдәгәр малай да атасының кибетенә кирип, юлга күп итеп ризык алган. Ә менә бакчашы малайының хәле шәптән түгел. Өйдә авыз тутырып ашарлык ризык таба алмагач, анасы бакчага чыгып улына алма өзеп биргән. Эй, улы, шушы алмадан башка сиңа җибәр ризыгыбыз юк шул. Инде ул сине җылытсын да, туйдырсын да дигән. Шулай итеп шәүләп юлга чыкканнар. Китә торгач, әкиятләрдәгечә энә буе юл киткәннәр. Арганнар, туңганнар, ачыкканнар һәм дә ял итәргә уйлаганнар. Бай малайы бер утыруда ярты ризыгын ашап куйган. Сәүдәгәрнеке дә шактый тәм-томнарын киметкән. Ә бакчашы улы алмасын бер-ике тешләгән дә кире кесәсенә салып куйган. Ары киткәннәр, тагын талчыкканнар, ишегәннәр, тамаклары да ачкач ялга туктаганнар. Бу юлы инде бай малайы һәм сәүдәгәр малайы бар ризыкларын ашап бетергәннәр. Ә бакчашы улы кабат алмасын бер-ике тешләгән дә кабат кесәсенә салган. Егетләр юлларын дәвам иткәннәр. Инде яңа хәл алырга утыргач, теге икәү ачлыктан интегә башлаган. Бакчашы малайы алмасы белән тамак ялгаган. Моны күреп тегеләр бит аптыраганнар. Ишебездә бер төрле юл киттек. Син ничек ачыкмыйсың соң дигәннәр аңа. Мин Газиз анам биргән алманы ашадым. Ул бу алмага бүтән күңел җылысын, мәхәббәтен, жан кишен салган. Шуңа күрә мин арымадым да, ишемәдем дә, ачыкмадым да дип җавап биргән. Нәфисләрен тыя алмый кумсызларын ашаганга үзләре гаепле булуын әйтеп тормаган инде. Шулай итеп бакчашы малайы юлын үзе генә дәвам иткән. Бәхетенә дә бик тиз барып җиткән. Анах фатихасы белән юлга чыккан кешенең сәфәре дә уңар, гомере дә бәхетле булыр.